Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Су тутырышлары, спорт чаралары кешіктірілді, бассейнар, кинозаллар буш, коронавирус күн тәртибіне үзгәрешләр кертүне дәвам итә. Шет илдән кайтучылар мәҗбүри карантинда булырга тиеш, бу вакыт өчен аларга больничный түләнәме? Күлиятләрдә дистанцион укуга күчтеләр, студентлар биремнәрне үзләре башкаруны ничек тикшерәләр? 20 марттан республиканың барлык спорт объектлары һәм бассейннары үз эшләрен вакытлыча туктата. Республика территориясында яңа коронавирус йогышын кисәтү белән бәйле рәвештә Татарстан спорт министры Владимир Леонов тиешле буйрыкка кул куйды. Шәһәр судлары да кинотеатрларда карантин игълан итте, тулырак алга таба. Хәзер Чаллының иң зур спорт комплексларының берсе Олимпийский әнә шулай күренә. Кара һәм буш коридорлар барлык спортчылар да өйдә. Тренировкалар гына түгел, планлаштырылган ярышлар да вакытлыча кичектерелгән. Соревнования планировались в марте, в апреле. Они переносятся на поздний срок. Вот. Где, значит, числа пока конкретно мы не знаем, но вот. Работа идет, вот, администрация работает. Надо с тренерами разговаривать, как они планируют эту подготовку спортсменов высшего класса. Потому что, значит, есть претенденты на Олимпийские игры, вот, там отборочные соревнования какие-то у них. Россия югары суды да карантин игълан итте. Чаллы шәһәр суды да гражданнарны кабул итте тукталды, барлык су тутырышлары ябык тәртиптә каралачак. 10 апрельгә кадәр суд процессында катнашмаган кешеләрне судларга кертмәячәкләр. Шулай ук карарда техник мөмкинлекләре булган очракта видеоконференц элемтә кулланып эшләрне карарга кирәклеге күрсәтелгән. Шәһәр суды хезмәткәрләренең эше әлегә гадәти режимда дәвам итә. Временно прекращается личный прием граждан, прием документов и работа комнат ознакомления с делами. Временно ограничивается доступ в здание суда лиц, не являющихся участниками судебных процессов. Приостанавливается прием граждан ИО председателя Набережно-Челнинского городского суда Республики Татарстан, проводимый еженедельно в среду. Для подачи же процессуальных документов предлагаем воспользоваться сервисом электронное правосудие либо услугами почтовой связи. Соклану чарасы буларак белгечләр кулларны даими рәвештә спиртлы катнашма белән эшкәртергә, җәмәгать урыннарында дистанцияны сакларга киңәш итә. Авыру билгеләре күрсәтелсә, кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Татарстан хастаханәләрендә коронавируска анализ тапшырырга мөмкин булачак. Бу хакта республиканың сәламәтлек саклау министры урынбасары Казан шәһәре башкарма комитетының сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Владимир Жаворонков хәбәр итте. Элегрәк мондый тестны Новосибирскида гына үткәрәләр иде. Жаворонков сүзләренчә, анализны яшәү урыны буенча үзегез беркетелгән поликлиникада тапшырырга мөмкин. Чаллыда Татарстан Республикасы мәгариф министры урынбасары катнашында күлият һәм техникум студентларын дистанцион укыту мәсьәләләре буенча укытучылар белән очрашу узды. Киңәшмә Кама дәүләт автомобиль техникумында үтте. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Шәфкать туташы мәҗбүри рәвештә техникумга кергән һәркемнең тән температурасын үлчи һәм кулларын дезинфекциялый. Температура зәйбәт, рәхмәт. Әмма хәзер уку йортлары бушап калды, биредә нигездә укытучылар гына. Бүген исә техникумда шәһәрнең күп кенә педагогы җыелды. Күлият һәм техникум укытучылары дистанцион укытуны оештыру буенча үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Кама дәүләт автомеханика техникум укытучылары читтән торып уку бүлеге студентлары белән дистанцион укыту системасына инде күптән эшли. Хәзер техникум аны киңәйтте. Укулар безнең дәвам итә. Электрон челтәрендә алар дәресләрдә утыра һәм эшләрен эшләп җибәрәләр. Безнең укытучылар билгеләр куялар һәм алар инде алга таба башка дәресләрне әзерлиләр. Чыгарылыш группалар, практикада булган балалар, алар алга таба практиканы дәвам итә, тоткарлылмыйлар. Укытучылар биремнәрне үзләре төзи. Бу студентлар биремнәрне мөстәкыйль рәвештә эшләүенә инанырга мөмкинлек бирә. И сразу было предупреждены дети, что они отправляют не в электронном виде, а отправляют фотографии. То есть, чтобы мы видели, что они пишут, что они делают, все-таки в своих тетрадях делают и так далее.
для каждого студента свой вариант. То есть задание номер 2 в практическом занятии, где для каждого студента есть свой вариант решения задачи. Көпшілік оқу йортларында дәріслер расписаниесі өзгәрмей. Интернет-ресурс белән бір үк вакытта куллана алучылар саны арткан очракта аңа төзәтмәләр кертергә, шулай ук видеоконференция элемтә кулланырга киңәш ителде. Директорларның тәрбия эшләре буенча урынбасарлары һәм педагог-психологлар студентларның ата-аналары белән элемтәдә тора. Алар балаларын тикшереп торырга тиеш. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Дәүләт Думасы ялган дарулар әйләнеше өчен җаваплылыкны көчәйтү турындагы төзәтмәләрне ахыргы укылышта кабул итте. Россия Федерациясе җинаять һәм административ кодексларына кертелә торган үзгәрешләр гражданнарны интернет аша таратыла торган ялган дарулардан һәм батлардан саклауга юнәлдерелгән дип аңлатты депутат Әлфия Кагогина. Хәзер гражданнар өчен ялган дарулар һәм биокушылмалар белән онлайн сәүдә итү өчен штраф күләме 75 меңнән 200 мең сумга кадәр, вазифаи затлар һәм шәхси эшмәкәрләр өчен 150 меңнән 600 мең сумга кадәр тәшкил итәчәк. Юридик затларга 2 миллион сумнан 6 миллион сумга кадәр штраф каралган. Оешмалар һәм шәхси эшмәкәрләр өчен дә 90 көнгә кадәр эшчәнлекне административ туктатып туру каралган. Теркәлмәгән дарулары яки медицина эшләнмәләрен сату яки кертү конкрет пациентларның тормыш күрсәткечләре буенча гамәлгә ашырыла. Яңа нормалар закон рәсми басып чыккан көненнән гамәлгә керәчәк. Тикшеру органнары Чоллының Арарат ресторанында янгын факты буенча җинаять эшен туктатты. Бу хакта карар җинаять вакыйгасы булмау сәбәпле кабул ителде. Фаҗига 26 сентябрьдә булды. 3 яшүсмер ресторан эченә үтеп, иске матрацны яндырды. Көчле төтенләнү сәбәпле аларның берсе ташландык бинадан чыга алмыйча вафат булды. Мәйдан трибуналарын яңартуны дәвам итәчәкләр. Бу максатларга Мәдәният һәм ял парк оешмасы үз бюджетыннан 600 мең сум бүлеп бирәчәк. Тендер дәүләт сатып алулары сайтында урнаштырылган документ нигезендә акчаларны зур өлеше 496 мең сум төзелеше эшләренә, калганы эшчеләргә хезмәт хакы түләүгә китәчәк. Эшләр барышында җиңел металлоконструкцияләрне монтажлау, плинтусларны демонтажлау һәм монтажлау, җиһазларның өслеген металл щеткалар белән чистарту каралган. Моннан тыш акча материаллар ташу өчен махсус техника җәлеп итүгә дә юнәлдереләчәк. Шулай ук металлоконструкцияләрне дезинфекцияләү ритмәләре белән эшкәртелергә планлаштыралар. Электрон аукцион 6 апрельдә узачак. Чоллы эшмәкәрләре стационар булмаган сәүдә объектларын урнаштыру буенча аукционда катнашырга гариза бирә ала. Сезонлы булган сәүдә объектларын урнаштыру хокукын сату буенча электрон аукцион 20 апрельдә узачак. Эшмәкәрләрдән катнашу буенча гаризалар 16 апрельгә кадәр кабул ителә. Аукционга барлыгы 74 лот куелган. Шулардан 61 лот уенчыклар, салкынча эчемлекләр, кулинария продукциясе һәм туңдырма сату буенча. 13 лот яшелчә, җиләк, җимеш, бакча культуралары һәм утырту материалын сатуны тормышка ашыру өчен. Кыш китергә ашыкмый, алдагы ялларда бераз суытачак, әмма шуңа да карамастан температура климатик нормадан 1-2 градуска югарырак. 21 мартта көндез термометр баганасы 5 градуска кадәр күтәрелә, төнлә 5 градуска кадәр төшәргә мөмкин ди синоптиклар. Кар һәм юеш кар рәвешендә явым-төшем булырга мөмкин. Төнлә һәм иртән бозлавы көтелә. 22 мартта якшәмбе көнне Татарстан көньяк-көнбатыш антициклон йогынтысына эләгә, ул арктик һава үтеп керүенә китерәчәк. Ночью прогнозируется понижение температуры до 5-10 градусов мороза. Днем тоже будет довольно холодно, от -4 до +1 градусов. И местами пройдет небольшой снег. Бу сезгә соңгы җиткерәсе мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. В выставочном центре «Экспокама» с 20 марта по 5 апреля выставка продажи индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспокама». 0+. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2.